Зөлфия Закирова Биккыл мәдәният йортында эшли. Авылдашлары өчен күп төрле кызыклы чаралар оештыра. Аларны алып бара, моңлы итеп җырлый да. Нурлат сәхнәсендә дә еш чыгыш ясап, тамашачылар өчен бәйрәм оештыра. Ә менә мондый чарада тәүге тапкыр гына катнашуы икән. Biz ышанып калабыз, дәвамлы булсын дип, мондый зур изге эшләре без бердәм булып, бергә булып, менә бу мәҗлесләрне күтәреп чыгарга да насыйп булсын. Мондый мәҗлесләрне оештырган җитәкчеләребезгә ярдәм күрсәткән, ифтар ошыныздырырга спонсорлык күрсәткән мөхтәрәм кешеләребезгә олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Чара кафеда узды. Сый-нигъмәттән сыгылып торучы стәлләр артында Зөлфия кебек үк авыл җирлегендә халык өчен бәйрәм оештыручылар. Ислам нигезләре укытучысы Зинфира Мортазина укыган вәгазьләр, Коръән сүрәләре барлык кешенең күңеленә хуш килде. Барыгызны да менә хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы ифтар мәҗлесе белән тәбрик итәм, шушы Рамазан ае белән тәбрик итәм. Авыз ачканнан соң чара ислам нигезләрен белү буенча викторина белән дәвам итте. Җиңүчеләр Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Людмила Рыбаковадан истәлекле бүләкләр алдылар. Ә уннан артык хатын-кыз мода шоуда катнашты. Иң якты костюмнарны күрсәтүчеләр Нурлат информ сертификатларына лаек булды. Бик күңелле, үземне өйдәгедәй хис иттем ди Илүзә Әбделвәлиева. Конкурсларда булды. Бу фэшн ифтар дип аталды бит инде. Шундый җылы очрашулар булды апалар белән. Бик файдалы вәгазьләр укылды безнең Зинфира апа белән. Барыбызга да шушы күркәм айларда, шундый матур көннәрдә ифтарда катнашабыз. Ураза тоткан һәр барчабызга Аллаһ Тәгалә үзенең исәнлеген биреп кабул уразалар булсын. Ифтар мәҗлес Грани мәдәни күңел ачу үзәге җитәкчесе Дина Хиҗәтова инициативасы белән оештырылды. Резидә Гиняева, Алмазафин, Айгөл Әбҗепарова, Нурлат хәбәрләре.